Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Тәкъдиргә иман дигән тапшыруны дәвам итәбез һәм без бүген сезнең белән белем һәм чын барлык турында сөйләшеп үтәрбез. Үткән чыгарылышларда без сезнең белән Аллаһы Тәгаләгә хас булган илаһи мәңгелек төрле киртәләрдән, шикләүләрдән пак булуын билгеләдек. Аллаһы Тәгаләнең шиксез белеме һәм зирәклеге бер үк вакытта үткәнне дә, бүгенгесен дә, киләчәген дә үз эченә ала. Аллаһ һәр нәрсәне дә белүче, аның белеме шиксез. Ул безнең турында барысын да белә һәм теге яки бу хәлдә нәрсә эшләү бездән шулай хәбәрдар. Хәзер әйдәгез моны тагын да җентекләбрәк аңларга тырышып карыйк. Берничә мисалны алырбыз. Чөнки белем турында дөрес караш булдырырга, тәкъдирнең асылын дөрес кабул итәргә вакыт һәм илаһи мәңгелекне аңларга кирәк. Белем ул хәбәрдарлык, ягъни мантыйкый, фактик яктан аңларга һәм эмпирик яктан яки гамәли яктан тикшерергә мөмкин булган кемне яки нәрсәне дә булса аңлау. Әйдәгез, мәсәлән, алманы алыйк. Үзебезнең алма турында белемнәребез ярдәмендә аның нәрсә икәнен күз алдына китерә алабыз. Ягъни алма өчен барлыкта билгеле бер формага, төскә, структурага һәм башка үзлекләргә ия. Алар ярдәмендә без аның нәкъ менә алма булуын, башка бер нәрсә түгеллеген билгели алабыз. Ләкин безнең күзаллауда ул шундый формага ия ки, мәсәлән, без алманы күргән юк. Ләкин тәмен беләбез. Һәм инде әлбәттә аны кабып карап кына алмага башка төрле форма бирә алабызмы? Ягъни без алманы карбыз рәвешендә күз алдына китергән булсак, шулай бит? Кабып карадык, карбыз рәвешендә күз алдына китердек, һәм ул чын барлыкта алма үзгәрер идеме? Һәм бөтен үзлекләре карбызныкына әверелер идеме? Зурлыгы, төсе, башка нәрсәсе? Камил акыллы кеше әлбәттә сезгә юк дип җавап бирер. Чөнки безнең белем һәм күзаллаулар алманың чын барлыкта нинди икәнен белә. Башкача әйткәндә, алманың нинди булуы турындагы белемгә иябез. Һәм ул үз сыйфатларын, үзлекләрен без башка формада күзалланга күрә генә үзгәрә алмый. Безнең белемнәр һәм күзаллаулар чын барлыкка туры килгән реаль мәгълүматка нигезләнгән. Безнең язмыш, тәкъдир, Аллаһы Тәгаләнең шиксез белеменә һәм көченә нигезләнә. Ягъни кодрәтле Аллаһы Тәгалә безне сыный һәм яхшыны яки начарны сайларга мөмкинлек бирә. Үзебезне ничек тотуыбыз һәм нәрсә эшләүбез турында белеп, язмышны алдан билгеләп куя. Шуңа күрә минем гаебем нәрсәдә соң? Аллаһы Тәгалә бит миңа гөнаһлы булуны билгеләгән. Мин билгеләгән әмерне генә үтәдем дигән сүзләр белән акланырга тырышу әлбәттә акылсызлык булыр. Нигезсез икәнлеген уйларга кирәк. Бүгенгә менә шулар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.